хатына, сез бит инде Хәния Фәрхи белән бер чырдаш артистлар, сезнең мөнәсәбәтләр арасында көнләшү, конкуренция, андый әйбер бар иде микән дип сорарга да әллә ничек инде, ләкин бар идеме? Юк, нишләп көнләшү булсын ди. Минем бит иҗатым башка бер жанр белән башланган иде. Мин опера жанрында эшләдем. Шуңа күрә эстрада жанрын әлбәттә мин күзәтеп килдем һәм Хәния анда чын мәгънәсендә зур йолдыз булды. Мин һәрвакытта сокланадыр идем аның чыгышлары белән, концертта минем күргәнем булды, аның ничек ул рәхәтләнеп эшли, ул сәхнәне бик яратадыр. Һәм аның кебек менә оста итеп татар телендә, чын шундый әдәби телдә, шундый матур итеп ул аралашадыр тамашачы белән, искиткеч һәм җырлары да бит аның шундый мәгънәле иде. Ул дөрес әйткәндә миңа шалтырата торган иде. Мин инде монда укытам идене. Ул син кая? Әйдә, мин институтта. Әйдә очрашыйк әле, сөйләшик әле. Мин әле сәгать 3-кә кадәр эшлим. Әйдә, парлар анда дәресләр. Әйдә, кил сәгать 3-кә, шунда очрашырбыз. Менә шулай гел мин эш белән мавыгып, ул берничә мәртәбә шулай шалтыратты. Менә очрашмый калдык. Шунысы үкенечле. Бер рәхәтләнеп сөйләшеп, утырып каларга булган иде. Менә шулай бергә. Максат күрешү генә идеме, яисә берәрсенә җырлау ягыннан да сораулар бар булган микән, белмисез? Мин уйлыйм монда инде сөйләшү, җырлау ягыннан ул дөрестән дә миңа мөрәҗәгать иткән булды. Аның бик каты классик бер застольный травиатадан өйрәнәсе килде. Менә өйрәнмичә калдык. Менә шул хыялы тормыш кашмады. Менә хатына, менә тамашачылар сезнең фикеренчә ни өчен яратканнар икән Хәния апаны, нинди сыйфатлар өчен? Менә кеше киткәч кенә аңлыйсың икән, ул аның ни дәрәҗәдә йолдыз булган, нимә? Ул бит чын мәгънәсендә йолдыз ие, ул сәхнәгә чыгадыр, балкып, яратадыр ул сәхнәне, тамашачыны яраткан аның күзләрендә чагыладыр. Монда халык ни өчен яраткан? Әлбәттә, менә ул бик гади сәхнәдә. Анда бер нинди ясалмалык та юк. Ул матур итеп аралаша, тәмле сүзләр таба белә. Ул тамашачының күңеленә үтеп керерлек, йөрәгенә үтеп керерлек. Ул бит әле актриса да. Ул бит драма театры актрисасы. Шуңа күрә ул монда менә ике шушы жанрны бергә кулланып, җыр сәнгатендә кулланып ул шундый биеклекләргә менде. Венера хатына, менә вакытны кире кайтарып булса, Хәния апага нәрсә белән мөрәҗәгать итер идегез, нәрсә әйтер идегез икән? Мин әгәр дә вакытны кире кайтарып булса, мин һичшиксез аның белән очрашуга вакыт табырым. Мин сөйләшер идем. Бәлки миңа әйтер сүзләр булгандыр, калгандыр. Менә шунысы мин өчен үкенечле. Һәм әлбәттә бер классик әсәр белән өйрәндерим. Менә шаккатыры тамашачы.